Барыгызга да кайнар сәлам, кадерле дусларым. Мин бүген заказлар алдым. Өйдә запаслар беткән иде, шуңа күрә бик күп нәрсәне үзем өчен заказ ясарга туры килде. Яңа ел алды да булгач, үзегез аңлыйсыз инде. Бүлеккә дә, үземә дә, күчтәнәчкә дә. Хәзер мин сезгә якыннан күрсәтәм, кызлар. Бу юлы шундай кызык тәлинкә алдым. Без инде аны урыслаштырып әйтсәк, био тарелка дип йөртәбез. Ул инде шундай ясалма кебек үзе ватылмый торган тәлинкә бу. Моны инде пикникларга чыкканда да бик әйбәт диләр инде кызлар алып караган инде. Мин инде үзем өчен алдым. Менә мин яратам шундай боткалар ашарга, менә алдым әле үзем өчен, төсе дә бик ошады. Ашап карыйсы булыр әле тәмләп. Порошокларым беткән инде. Бу юлы менә 3 порошок алдым. Нәрсәсе әйбәт Фаберликта 1000-гә заказ ясыйсыз икән, 20% скидка. Һәр вакыт шулай 1000-нән алып, заказга инде 20% скидка. Кемгә кирәк? Мин ссылкасын калдырам. Үзегез мөстәкыйль рәвештә кирип, заказ ясый аласыз. Комментарийда булыр ссылка. Так, алга таба киттек, кызлар. Безнең монда менә шундый сабын. Бу инде безнең менә шундый сыек сабын. Корлыган исләрен чыгарып, кул юабыз ала берсә. Алга таба безнең монда духовка юа торган. Моны инде бик күп тапкыр сөйләгәнем дә бар. Бик ошый бу безгә. Ләкин менә күп кеше белеп бетерми инде аны. Озаграк тотырга кирәк, 15 минут тотырга кирәк, әйме? Әгәр алай да бетми икән, менә кайнар табаганы юарга кирәк, менә кайнар итеп. Менә минем мәсәлән духовкада пешеп чыга да инде кайнар табага мин агызып җибәрәм. Ул минем оппакланып, шундый чистарынып килә. Кайнарда эффекты күбрәк. Чәйникне дә шулай чистартам, кайнар чәйникне юам. Кайнаган килеш, жуып алам тиз генә, бик әйбәт менә, эффективный дип әйтим инде. Безнең монда менә шушындый әйбәт шампунь. Бу инде чәчләрне шундый йомшарта. Моны инде бальзам белән кулланырга тәкъдим итәм сезгә алган очракта. Минем бальзамым бар, шуңа күрә мин шампуньын гына алдым бу юлы. Шулай ук менә ирзатларыбыз өчен шампунь, монысы инде бүлеккә алынган, чистящий крем универсальный, бу инде кухняны җыештырыр өчен алдым. Шулай ук савытлар юа торган. Шулай күп итеп алам, запаска алып куям. Бүлеккә дә китә, күчтәнәчкә дә бирәм. Менә шундый набор. Бусы инде безнең кыш көне. Тән тирисләренә, мәсәлән, бит өчен, кул өчен. Шулай ук менә шундый бальзам. Без иреннәребез ярыла бит инде кыш көне, үзегез беләсез. Һәм кызлар, менә узган юлы безнең Фаберлик буенча очрашу булган иде. Минем каналда карап барган булсагыз, менә мин шундый духи снәгән идем анда, миңа бик ошады. Менә 4-не алдым, хәтта бүлеккә һәм үземә дип инде. Бик ошады, менә әле хәзер ошмаганда, сезгә күрсәтер өчен махсус шулай ошмыйча тордым. Ашасы була. Монда помада алдык инде. Помаданы да ашып күрсәтермен әле мин сезгә. Туш алдым. Без инде авылга алып кайтырга. Менә шундый әйбәт, менә бу безгә щеткалар ошады, теш чистартырга. Шундый әйбәт алар, кызлар. Менә кибетнекедән аерылып тора инде. Алып карасагыз, үзегез дә шок катырсыз. Шулай ук алдым, менә шушындый ванна юа торган, бик ошый безгә моны, туалет юарга да файдаланып була, кызлар. Менә мин туалет өчен дә кулланам. Аппак итә инде унитазларны. Бернинди средстволар да кирәкми, ләкин шулай да инде туалет өчен безнең аерым. Монысын да алам мин. Мин күбрәк менә бу средствоны кулайрак күрәм. Ул аппак итә, ялтырата, бик ошый миңа менә. Раковиналарны жуганда менә шушындый средство алыгыз, кызлар. Шулай ук менә бу концентрированный моющий средствобыз бар әле тагын безнең. Әле монысын алган югы өчен әйтәм, менә бусын беренче тапкыр кулланырга дип уйлап утырам үзем.
Шулай ук менә идәннәр юганда, гомумән бу универсальный биосредство безнең. Идән юганда да, стена юганда, мунча юганда бик кирәкле средствобыз. Менә кызлар помаданы ачтым. Менә шундый ачык, розовый дип әйтимез, шундый бик шундый ачык төстә. Мин яратам шундый майландырып тора торган помадаларны, теге матовыйлар миңа ошап бетми. Миңа менә шундыйлар ошый. Бик матур төсө. Менә бу серия бик әйбәт серия. Магнит шикелле ябыла әле ул шундый теге җайлы. Рәхәтләнеп кулланам инде мин менә бу серияның инде әллә ничәнче помадасын алгандыр. Менә шулай ябыла да куя. Бик матур. Менә шундый матур каталоглар килә безнең. Киләсе каталог безнең 9 январьдан башлана. Һәм безнең бик күп яңа новинкалар, яңа товарлар барлыкка килә. Шуңа күрә кызлар, кемнең языласы килә Фаберликка, мин комментарийда ссылкамны калдырам. Шундый күп скидкалар бездә, үй товарлары үзегез өчен гомумән бүләкләр алыр өчен менә дигән ташламалар монда шундый күп төрледән төрле товарлар барлыкка килгән. Менә балалар өчен бик күп әйбер бездә. Шулай кием салонда бар, бик күп төрле шундый ассортимент. Комментарийда ссылкамны калдырам, рәхәтләнеп кирип үзегез мөстәкыйль рәвештә заказ ясый аласыз. Безнең приложениебез бар. Приложениене скачать итәргә кирәк, Faberlic 2.0 дип атала ул. Һәм шунда корзинага җыясыз да җибәрәсез. 2-3 көн эчендә ул сезгә килеп тә җитә. Бик кулай бәядән рәхәтләнеп үзегез өчен заказ ясый аласыз. Менә нәрсә генә юк, кызлар. Инде яңа язылган кешеләр өчен менә шундый бүләкләр булачак. Үземнең телефон номерымны да калдырам. Миңа да яза аласыз, кызлар, сорауларыгыз булса. Үзем дә яздыра алам сезне. Менә бүгенгә шулар. Шундый матур заказлар.